أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مسلمان قرداشlar Аллаһы Тәгалә нинди кешеләрне ярата икән? Без бит һәр барчабыз да Аллаһы Тәгаләнең яратуын телибез, үз итүен телибез. Һәм Аллаһы Тәгалә яраткан, үз иткән кешеләргә ничек ярдәм иткәнен беләбез. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый бер хадисен әйтә. Аллаһы Тәгалә ярата ди хәләл эштә эшләп арган кылларын ди. Уйлап кына карагыз әле. Тик утырган түгел шулай бит. Зарланган түгел. Я булмаса сыранып биргән түгел. Хәләл эшне эшләп арган кылларын ярата ди. Менә бу җәмгыятьтә эшләгән кеше, хәләл эштә эшләгән кеше әлбәттә бик дәрәҗәле. Бу җәмгыятебездә иң яман кеше ул мөгаен эшләргә яратмаган ялкау кешедер. Чөнки әгәр дә ул эшләми икән, аның инде мөхтәрәм кардәшләр яшәргә мөмкинчелеге юк. Яшәргә мөмкинчелеге булмагач, ул кеше башка кешеләр кулына кала. Һәм инде башкалар аңа ярдәм итәргә тиеш дигән ниндидер бер канун белән, принцип белән яши башлый. Сорап йөри башлый. Сез миңа ярдәм итәргә тиеш дип, шул сәбәпле үзенә карата начар фикер уята. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә ярата хәләл эштә эшләп арган кылларын. Эшләгән генә түгел, нәкъ менә арган кылларын. Чөнки бу кеше Аллаһы Тәгалә каршында: "Я Раббым, син миңа күктән генә бир инде" дип утырмый, үз хезмәте белән эшли. Кешеләргә файда китерә. Ниндидер җәмгыятькә файда китерә, ара һәм арганнан соң, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук бик мөһим гынаһ кылырга вакыты калмый. Чөнки икенче бер хадисендә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Әгәр дә җир йөзендә Аллаһы Тәгалә ризыкны бушка гына бирсә ди, кешеләр бозылып бетерләр иде" ди. Чөнки ризык килеп тора, кырсак тук, бөтен әйбер әйбәт, нишләргә? Әйдә гынаһ кылабыз. Кеше гынаһка батыр иде, начарлыкка батыр иде, уен көлкегә батыр иде ди. Менә шуңа күрә дә Аллаһы субханаһу ва тәгалә адәм баласының гомерен эшләп үткәргәнне ярата. Һәм кайчакта аяксыз, кулсыз, әле күзләре күрмәгән кешеләрне дә ниндидер эш эшләргә тырышканын күрәбез. Һәм Аллаһы Тәгалә аларны ярата, аларга бирә. Менә эшләмәгән кешегә әлбәттә Аллаһы Тәгалә бирми. Чөнки Аллаһы Тәгаләнең бирүе сәбәп белән бәйле. Без кайчагында бик аз түләнә торган эштә эшләргә мөмкинбез. Ләкин безнең эшебезнең җәмгыятькә файдалы булу сәбәпле Аллаһы Тәгалә безгә башка җирдән аның ризыгын бирергә мөмкин. Көтмәгән, өмет итмәгән җирләрдән бирергә мөмкин. Бәлки ул гомер буе бирмәйчә, картайган көнендә бирергә мөмкин. Мәсәлән, күп кенә әйтик сәнгать эшлекләре. Алар гомерләре буе бушка эшләгәннән соң, аларга мәсәлән фатир бирергә мөмкиннәр. Кайбер кешеләр яхшы акча алып та фатир алырга акча җыя алмаска мөмкиннәр. Менә мөхтәрәм кардәшләр, аның сәбәпләре бик күп. Без белмәгән әйберләр бик күп. Иң мөһиме, эшең хәләл булып, шушы эшне намус белән эшләвең кирәк. Барып кайттым түгел, миңа әстүлиләр дип түгел, намус белән арып эшләвең. Димәк, яратып эшлисең син аны. Кешегә файда булсын дисең, сыйфатлы булсын дисең. Күргәнебезчә, ислам диненең ни дәрәҗәдә җәмгыятьтәге кешенең эшенә игътибар иткәнен күрәбез. Бу бит бик мөһим әйбер. Аллаһы Тәгалә дә шуңа күрә шушындый кешеләрне ярата. Киләчәктә андый кешеләргә ул ризык кына түгел, дәрәҗәсен дә бирә. Һәм дәрәҗә генә түгел, тагын да яхшы кыйбатлырак бер әйбәтрәк эшли торган, акчасы күп була торган эшләрне бирергә мөмкин. Минем тормышымда да шундый мисаллар бар. Безнең бер абзыебыз яхшы эш таба алмыйча интекте. Ахыр чиктә дини китаплар сата башлады. Дини китаплар сата, кереме юк инде шулай бит. Анда кайчандыр 1000 керәгә мөмкин, айына кайчандыр 3000, 5000 керәгә мөмкин. Әлбәттә күп акча түгел хәзерге заманда. Ләкин берничә ел шуның белән шөгыльләнгәч, Аллаһы Тәгалә аңа насыйп итте, бер көтмәгән җиреннән акча кертте. Хайран гына акча кертте. Шушы акчага ул машиналар алды һәм теләгән башка әйберләрен алып куйды. Менә мөхтәрәм кардәшләр, яратып, теләп, хәләл эшне эшләсәң, тырышсаң, Аллаһы Тәгалә бирә сиңа көтмәгән, өмет итмәгән
җирләреннән. Ул гына түгел, Аллаһы Тәгалә безне яратучы була икән. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.